исән. Бүген без сөйләшәчәкбез мин татарча сөйләшәм турында. И бездә Татарстанда шундый татар теле саклау буенча, өйрәнү буенча, сөйләшү буенча бәйрәм үткәрелә. Ул Тукайның туган көнендә була. Шуңа күрә мин Казанга килгәч, мин Тукай һәйкәленә бардым. Анда инде чәчәкләр булган иде. Килгәч, Яңа Камал театры янында булды, бинасында. Шагыйрьләр булдылар. Миңа ошаган әйберләр ул. Аларның сүзләрен якынракча тыңласаң, алар әйтәләр татарларның телен оныту турында, татарлар сөйләшмәү турында, татарларның бердәмлеге булмаганда һәм татарларга азатлык кирәге турында иң башта. Шунысы белән миңа бу ошады. Ләкин кайбер аспектлар буенча бу 50-гә 50. Хәзер әйтеп карыйм нишләп. Ишан базары булды эчендә. Анда бик күп кеше булды. Шуңа күрә бик авыр булды йөрергә аның эчендә. Миңа ошады ничек уйнадылар андагы яшьләр. Шундый кичкенә генә спектакль куеп. Миңа ошады. Бар шигырьләр, бар кешеләр теге. Мин әле критик булырга теләмәйм. Кеше җырлады да. Мин кайбер видеоларда төшердем. Ул көне бик салкын булган иде. Яңгыр да яуды. Шуңа күрә китерә кирәк булды. Ошамады миңа әллә кая җирләргә. Ул яңа татар театры ерак үзәктән. Якын түгел. Юк, миңа чынлап та шый, мондый бәйрәмнәрне үткәрүе ошады күп кеше киенгәч. Ләкин нишләп шулай ерак үзәктән? Бу үзәкнең бәйрәме булырга тиеш. Һәм бу 10 тапкыр зуррак булырга тиеш. Сабан туйда да хәзер нишләптер урысчарак күбрәк сөйләшә башлыйлар. Елдан елга татар телен бетерәләр, мәктәпләрдә бетерәләр. Аннан соң университетта да бернинди программа кылмаячаклар татар теле буенча, чөнки ул әкият теле булачак. Менә шулай. Аннан соң елаячак кеше кем аның белән акча эшләячәк. Һәм мин аңламыйм тел саклау буенча эшчелекләре, чөнки алар үзләренең эшләрен начар ясыйлар. Берничек дә түгел дип әйтеп була. Бу минем буенча ул татар мәдәниятын күрсәтмәү буенча. Безне ассоциация булмасын дип Казанның татарлар белән кешеләрнең ассимиляцияны катлайту буенча. Чөнки күптән түгел уку булды Татарстанда һәм анда татар халыгы идентификациясе буенча программалар әзәячәк. Булачак Рәсәй программалары. Менә шундый кызык әйбер. Алар бездән көлеп утыралар. Минем юк ләнди яратмау, мин татарча сөйләшәм ясаган кешеләргә. Минем бар сезнең менә шул комменттан сезнең. Кеше сезгә әйтә генә, ничек бу безгә зарар китерә ала. Ничек без үзебезнең бу бәйрәмебезне дә бетерәчәкбез. Ничек без үзебезнең телебезне бетерәчәкбез. Ничек алар безне Казан белән ассоциация китерергә теләмиләр. Алар буенча Казан ул урыс шәһәре булачак. Шуңа күрә хәтер көнен бетерделәр. Шуңа күрә хәзер анда Кремль янында безнең йөриләр, тәреләр күтәреп. Бүтән хәтер көннәре үткәрергә ярамый. Сез уйлыйсыз, ул сезнең белән булмаячак, ләкин икенче чиратта ул сез. Шуңа күрә газапланырга кирәк хәзер аның турында. Безнең белән сезгә дуслашырга кирәк. Нишләп мин бу урын өчен түгел. Яр бу яңа театрның пиарыдыр. Ярый, андай беләр ярый. Мин аның өчен куркыныч түгел, ләкин нишләптер елдан елга бу безнең бәйрәмебез үзәктән китә. Минем буенча инде бердәмлек кирәк, азатлык кирәк һәм кешеләргә күбрәк бер-беребез белән якынлашырга.